Xayrlı kişiler, xayrlı günler. Kim kayşan qarый, biz bugün sizning bilan yangi kelgan konsultantlarni tirkirga öğrenirbiz. Aның үшін bizga foberlik.com degan saytga kirishga kerak bo'lacak. Telefondan kirasizmi, kompyuterdan kirasizmi, nechik joyga o'zingiz saylaysiz. Telefondan da kirib bo'ladi, kompyuterdan da kirib bo'ladi. Telefondan kirir үшін шулай foberlik.com-га кіресіз енді. Менің енді бұл рабочий стөлде болған, іш стөлімде мен бик жайлығына кіріп кетем. Міне, шулай теп кірем де человечекка басам, әйме? Міне, мында регистрация деген сөз шыға, шунда басқаш, біз енді өзімізге келген яңа консультантларны тіркей алабыз деген сөз. Міне, мындаларның даныларын тутырабыз, һәм шулай тіріп біз аларны тіркейбіз. Мен сезгә хәзер компьютердан күрсәтәм. Foberlik.com-га кіргәч, біз үзебезнең номер покупателя һәм ключны җыябыз. Ул безгә SMS белән Foberlik'тан килгән булырга тиеш, һәрберебездә бар. Шуларны җыябыз да ватига басып керәбез. Мин, мәсәлән, хәзерге вакытта Галямова Алина Ринатовна битеннән керәм. Һәм менә личный кабинетка кергәч, телефоннан җайлы кирип китә. Компьютерда инде шулай 2 тапкыр басырга кирәк. Менә кирдем инде личный кабинетка. Һәм тагын менә табам шулай ук регистрация сүзен. Телефонда инде сул якта күренеп тора регистрация күрсәттем сезгә. Менә шулай кергәч, мин инде монда Алина астына, ягъни Алинага командага килә торган кызны тирким булып чыга. Хәзер мин шушы фамилиясын, исемен, отчествосын барысын да тутырам. Отчествосын тутырмасагыз да ярый, иң мөһиме менә шушындый звездочкалар булган строкаларны, юлларны тутырырга кирәк, кызлар. Отчествосын калдырсак та була. Туган елларын, мәсәлән, женский һәм туган елларын тутырабыз. Женский дип куябыз монда. Туган елын тутырабыз шулай ук. Хәзер алга таба дәвам итәбез. Пол, день рождения барысын тутырганнан соң төшәбез аска таба, монда мобильный телефон Россияны билгелибез. Һәм монда инде калган номерны 9-дан башлаган номерны язып төшәбез. Менә язып куйдым. Һәм алга таба домашний телефон кирәкми, монда звездочка куелмаган. Менә e-mailга звездочка куелган. Димәк, без монда электронный почтасын язырга тиеш булабыз. Электронкасын җыйганнан соң алга таба киттек. Менә звездочка куелган адрес. Монда инде без үзен шәһәрне, районны язырга тиеш булабыз. Монда инде урамнар кирәкми. Мәсәлән, Высокая гора икән, Высокая гораны гына язабыз. Лаиш икән, Лаиш дип кенә, Лаишева дип кенә куябыз. Ул безнең автоматом шулай итеп чыгарга тиеш була. Высокая гора мисал өчен яздым. Хәзер без күрәбез. Менә Татарстан. Бик күп икән әле бу. Татарстанны шулай итеп билгелибез дә, выборга басабыз. Һәм менә безнең шулай итеп килеп чыкты. Алга таба монда улицалар кирәкми. Домга инде без һәрвакыт бер дип кенә куябыз. Дом мөһим түгел инде домны. Язсак та, хәзер алга таба киттек. Кодовый словога без һәрвакыт исемне язабыз. Безнең исеме кем булды әле кызыбызның? Айсинә булды. Хәзер без монда Айсинә дип язабыз. 1 секунд. Айсинә. Һәм сохраничка басабыз. Сохраничка басканнан соң безнең менә килеп чыга. Яңадан карап чыга алабыз, дөрес яздыкмы номерларны. Һәм тагын бер кат без сохраничка басабыз. Сохраничка басканнан соң безгә менә шулай итеп килеп чыга. Аның инде телефон номерына ключ, код һәм логин җибәреләчәк. Һәм безнең яңа консультантыбыз теркәлү узган булып чыга. Монда инде сез үзегезнең консультантыгыздан сорап, нинди ключ җибәргәннәрен менә шушында язып куя аласыз. Хәзер мин Алинага язып, аның инде кодын сорыйм, ключын сорыйм һәм шулай ук подтвердить итәм. Әгәр дә инде подтвердить итмәсәгез, инде ул кеше үзе личный кабинетына кергәндә үзеннән үзе шулай итеп подтвердить итәчәк. Монысы инде без ясасак та була, үзләре кирип личный кабинеттан шулай ук ключларын яза алалар. Беренче заказ биргәндә барыбер система сорыячак. Менә шундый кыскача гына сезнең белән регистрация үттек.